Хәерле кич, исәнмесез, безнең YouTube каналының язучылары. Бүген Татар Башкорт оешмасында кунакта Бакиров Махмуд Салимов Махмуд Бакирович. Безнең башкорт юнәлешенең әйдәп баручысы Ростов-Дон шәһәрендә һәм гомумән Ростов өлкәсендә. Махмуд абый дип өндәшсәм сезгә яхшы булыр бит инде. Махмуд абый, әйтегез әле зинһар, менә сез Ростов-Дон өлкәсендә меңгә якын башкорт халкының әйдәп баручы, алдан баручы, үз традицияларын, үз культураларын, үз йолаларын саклап торучы шундый форпост кеше буларак, әйтик, әйдәман буларак билгеле кешесез. Сез әле язучы да, сез әле яхшы семья атасы да. Гомумән әйткәндә, башкорт халкы өчен, безнең яшьләр өчен пример булган кешесез. Мисал булып торасыз. Әйтегез әле, сезнең балачагыгыз кайдан башланды? Кайда тудыгыз? Күп балалы гаиләдә идегезме? Ата-аналарыгыз кем иде? Кыскача гына шул турыда безнең язучыларга сөйләп китегез әле. Беренчедән, бүтән якташлары килеп yetkән 2019 елның ысын күңелемнән кайнар котлайм. Бүтән якташларга сәлам, бәхет теләйм, сәламәтлек, байлык. 2019 елыбыз бүтән уңышлар китерһен дип әйткем килә. Минем туган ерем Башкортстан, Дәүләкән районы, Яңа-Япар авылы. Яшәнеп тугастабыз киттек Салават каласында. Беренче телем булды урыс теле минем. Бүтә садикларында, бүтә урыслар бит, яңа кала төзелеп бара иде. Шуннан соң абзыйма операция эшләделәр. Безнең семьяда бүтәбез 5 кеше, 4 абзыйлар, апайым, бер апайым уже үлде, бер абзыйм үлде. Бер абзыйма, Урал абзыйма операция эшләделәр. Шуннан соң шулай дип әйттеләр инде, авылга кайтырга кирәк. Үпкәһенә операция эшләгәс, без кайтып киттек инәйнең туган авылына, Шишмәрәне Ябалаклы авылында. Шу Ябалаклы авылында мин башкорт мәктәбен беттем, 10 класс. Шул Ябалаклы авылында башкорт теле, бүтән дәресләр башкорт телендә барды, математикада, физикада, химиядә, бүтәнләй башкорт телендә. Шул башкорт телендә булса да, 1977 елда уңышлы мәктәпте бетеп, Рига каласына бардык укырга, хәрби, гаскәри училищене укырга килдем. Бер урында 5 кеше иде, авылдан булган да, устно, письменно төйтәргә була инде, физика һәм математиканы ихтихам диләр инде, экзаменнар биреп, дүртлегә, бишлегә биреп, уңышлы укырга киттем. Шуннан безне Ростов каласына күчерделәр. Шулай итеп, мин Ростовка килеп эләктем. 2нче курста уже Ростов Раутилар, Ростовское высшее военно-командное инженерное училище имени главного маршала Неделина. 5 ел монда укыдым. Һәм менә иптәшемне, хатынымны сораттым. Ул 12 яшь иде. Татар кызы. Инәем ишеткәч, кем ты, Марьяма? Мин әйтәм, юк. Уйлыгын кеше. Инәем бик зур шатлык булды. Мөселман кеше килеп эләккәч инде ситирләрдә. Шулай итеп, менә бергә никах укытып, Ростовта сыгып киттек Себергә. Себердә хезмәт иттек 11 ел. Шуннан укырга килдек Мәскәүгә академияда укып чыгып киттек Иваново өлкәһенә. Шуннан Иваново өлкәһеннән инде килдек яңадан Ростовка 94 елда. 94 елда инде менә Кавказ сугышларына эләгергә туры килде. Шуннан бирле
Ростовта яшәйбез. Махмет абый, менә кыска гына сөйләп уздыгыз, бала чагыгыз, олы тормышыгыз, укуларыгыз турында зинһар әйтегез әле. Сезнең менә бу гаскәри кеше булуга, военный кеше булуга кем этәргеч бирде? Атагызмы, абыегызмы, кем үрнәк булды? Атайым 1939 елда хәрби гаскәри училищены бетте. Сызрань каласында. Шо лейтенант булып беренче фин һугышына эләкте. Кызыл байрактар, кызыл йондыз ордены алды. Шуңа инде 41 елда ул эләкте Первомайск каласына, командир минометного взвода. 41 елда һугышты каршы алды Одесса янында. Шуңа Киевтан Конотоп, Харьков, шуңа менә Ростов өлкәһендә һугышып, Еланский плацдармнан Сталинградка барып, Сталинградта 13-нче гвардейский дивизия дип Родимцева Сталинградта һугышларда үтеп, шуңа кире уже кәрәкләрен биреп, фашистларны куып, почти Европага барып җитте. Шуңа каты һугышларда ранение булды, каты. И ул кайтты авылга. И менә үзенең туган авылына. Атайым беренче пример. Әтиегез булды инде. Әниегез ниндирәк кеше иде? Менә сез бит без белүебезчә әле хәрби хезмәттән хезмәт итеп, гомерегез буенча менә Россия буенча йөргәнсез хезмәттә семьягыз белән. Менә бу язучылык юнәлешендә, творчество юнәлешендә китаплар, әкиятләр язу буенча безнең үзегезнең халык тормышын, халык историясын күтәреп язу буенча сезгә менә ул юнәлештә каян үзегезгә илһамият алдыгыз? Кем бирде ул юнәлешкә сезне? Инәем 38 елда Рафакка укырга керде. Шо атайым укыганда военный училище, гаскәри училище, инәем әсәем әнкәйем дә түгел. Укыны Рафакта укып чыгып, менә Первомайск каласына барырга тиешен, һугыш башланды, ул авылда торып калды. Атайымның атаһы инәһе шул балаһы эшләне председателем сельсовета булып эшләне инәем һугыш вакытында. Без авылга кайткач, кичләрен инәем юк-фәлән бәйләп кич утыра булган. Шул вакытта әкиятләр һөйләйм миңа. Шул әкиятләр менә керде минем китапларыма. Монда һугышта катнашырга туры килде, яраландым. Бурденка дигән госпитальгә барып эләктем. Шул вакытта инәемнең әкиятләре искә төшә башлады. Әкренләп кенә ручканы булса да шуларны ядып, шу дин буе әкиятләре бер сборникка килеп йыелды. Еваргия Муфат дигән журналга басып чыгардылар. Шуңа шулай башланды әдәбият юлы инде. Әдәбият юлы шулай башланды инде сезнең. Этәргеч булып, шушы авыр вакытта әнкәгезнең әкиятләре исегезгә төшкән. Шулай инәем укымышлы кеше, укымышлы нәселдән дип әйтергә дә була инде. Картатайым шуның аның аталары Амирхан, картатайым Ибраһим, Амир Шая Арслан картатайым, аның атаһы Амирхан, аның атаһы Ибраһим. Алар бөтен укымышлы булганнар, гаскәри кешеләр булганнар. Чөнки беләсез бит инде бүген Башкортстанда кантонный система управления кирткәннәр 1792 елда. Һәрбер ул аталган башкорт һәм мишәр гаскәри дип аталган. Башкорт һәм мишәр гаскәри дип аталган. Шул гаскәрдә үзебезнең хәрби училище бар инде булган Неплюев исемендәге. Картатайымда офицер дәрәҗәһендә, аның атаһы офицер дәрәҗәһендә булганнар. Үзебезнең еребез булган шу Дәүләкән һәм Ябалаклы ерендә. Теге вотчинный право тиеләр. Алар вотчинный право белән осаба башкорт, ул ерле башкорт. Кемнең осаба түгел, ул типтәр булган. Теге осабалыкка кертмәгән башкортлар ул дәфтәргә алган. Ул хәзер мин
Şişinlerden gene sorarttım tipler. Mesela ne var tipler? Jurnal, defter tipler. Birden buna tipler diye halk tübünde. Как бы сословие. Çünkü askeri hukukta, askerge kiriu için yerin bulurlar deyiş. Çünkü şu yerden hin kiyimin de, aşağın da, aksan da şu yerden kelirge deyiş bulan. Şimdi условия olmaya Don kazakları var. Buna uyuşmağı Don kazaklarında kuvuk bulgan. Çünkü bunda okrug hem yurt. Yurt indi okrug 10-20 yurtqa bölünген. Bizde kanton hem yurtlarga тоже bölüngen. Bir tane 1937 yılda ул tarihte unutuldu deb aytganlar. Sovet власты вакытында. Хәзгә ни дип әйткәннәр? Менә бөтә яхшылыкты, байлыкты Совет власты бирде дип әйткәннәр. Һәм революция тиклем һәм unutuldu. Историяңызны, тормышыгызны онытабыз. Ну, без онытмайбыз, аны кудан да язабыз. Менә Дорогами прошлых войн, рус телендә чыккан китабым. Менә Лейпцигка, Бородинода катнашкан һушта bizning 28 polk bo'lgan, boshqa polklari 4 mishar polki, 2 tiptar polklari qatnashgan, ham tatar polklari, Qrim tatar polklari 4 то есть bizning musulmon xalqi ol hurishda bek нык qatnashib Parijga borib kirgan. Shu ultrada men yozirga tirishib, tekshirib arxivlarda o'tirib, yanından izlab, topib, yozabız ekanlar. Менә Мәхмүт абай, шушы иҗади тормышыгыз башланган инде, сезнең хәзер күптән ничә ел инде иҗат итәсез бу? 10 ел ахыры. 10 ел вакыт эче иҗат итеп, үзегезнең халыкта теге әкиятләр, исторический китапларыгыз бит инде. Ничә дәнә димме, ни күпме чыкты инде китапларыгыз? Нинди? Менә китаплар бит. Саны бармы? Саны бар инде менә. Булай китаплар үзебезнең алдында ята, төрлеһе бар. Калыннары да, томы да бар. Монда күбесенчә исторический очерклармы, нәрсә монда рассказлар була бит инде. Бу сезнең халык историясымы, бу нәрсә монда сезнең күбрәк? Әдәбият. Публицистика дигән нәмә юк монда. Әдәбият, чөнки хәзер әдәбиятка кеше как-то әдәбиятты ташлап, публицистика менән яза. Публицистика, исторические темы о войне, обо всем публицистики. Я стараюсь писать все-таки, мне сказали, что у тебя, говорит, все-таки есть это литература. Я пишу на русском языке. Башкорт телендә языр идем, башкорт телендә языр өчен көнгә Менә кыскача гына Мәхмүт рәхмәт, бу хакыйкатен аңладык. Ростов-Дон каласында, Ростов өлкәсендә яшәүче үзегезнең башкорт туганнарыгызга нинди сезнең менә әйтер сүзләрегез бармы? Сез менә башкорт халкының алдынгы улы буларак нәрсә диярегез аларга бүгенге көндә? Без әйтмибез инде яшьләренә, улыларына дип. Башкорт халкына нәрсә диярегез? Без беләбез, күп санлы түгел, монда 1000гә якын башкорт халкы яши, әмма дә ләкин алар бар. Ну, мен әйтерем, әйдә бергә булайык. Бергә эшләйек, бергә үзебезнең сәнгатебезне күтәрәйек, үзебезнең башкорт рухын күтәрәйек бергә. Мин белән моны музыкаль театрда 3 семья bizning Rudolf Nuriev'тың бүтіп, монда Ростовта яшәйләр. Буларды беләбез, безнең Гумар Гайсын, безнең Сәсәнебез, 3 китабы чыкты Башкортстанда, Ростовта яшәй. Безнең Башкортстаннан халык күп. Төрле милләт халкы. Кайсы гына милләт булмаса да, әйдә бергә йылып, безнең ишегебез дә ачык. Якташтар йылы күңелдән хәзер каршы алырга
Әзер. Әзер, Һәр вакыт. Мына эшебездә мына бик күп концерт үткәрәбез, йыелабыз инде. 400-500 кеше йыелып китә. Но ул гына безнең эшебез, безнең проектларыбыз бар. Мына ел һайын без автопробег үткәрәбез. 112-нче башкорт дивизиясе юлыннан безнең бик зур рәхмәт Сәгитовларның семьясына, бик зур рәхмәт Ешкина Ләйлә апайга. Аның атаһы ла, инәһе лә Сталинград хугышында ветераннары, ана инәһе медсестра булып эшләгән. Атаһы яраланып килеп эләккән нигә кулына. Ул бик шундый зур тарих. Ел һайын билдәле изге эш, без онытырга тиеш түгелбез. Үзебезнең яугирләребезне, солдаттарыбызны, аларны ел һайын барып, сәскәләр алып, дугалар укып сыгырга тиешбез дип уйлыйм инде. Шулай, бу бик изге эш инде. Безнең уйлавыбызча, менә сезнең бу башлаган эшегез 2017 елда дидек, беренче тапкыр. Бергә бардык. Бергә бардык. Бу халак булып калган мөселман адәмнәрен, башкортларны, татарларны күтәреп, аларны җирләп, дугалар кылып, һәм дә инде аларның балалары, аталарын кая җирләнгәнен белдерү бу бик саваплы эш. Бу эшегездә сезгә уңышлар телибез. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын, иншаллах. Мәхмүд абый, әйтегез, менә безнең хәзер караучыларыбыз, язылучыларыбызга бик кызыклы булыр иде. Бүгенге көндә саннар буенча башкорт халкы Башкирияда, төп республикада күпме сан? Кайда алар компактны яшиләр? Чит җирләрдәме, Рәсәй төбәкләрендәме? Ничек менә таралганнар? Башкортлар последний перепись буенча 1 600 000 кеше. 1 600 000. Башкорт халкы Башкортстанда яшәй. Төп. 1 300 000 микән калган 400 Себер, мына нефтяниклар, һәм башка өлкәләрдә. Башка өлкәләргә. Башкортлар безнең Башкортстанда төрле халык яшәй. Күп анда төрле халык. Безнең ул байлык. Чөнки менә уйлап карагыз, Кыпсак халыклары исән. Бер Кыпсак полос дип аталар. Шуның булгар халыклары бар. Бөргәндә булгар халыклары яшәй. Шуның Мәркет халкы бездә яшәй. Мәркет халкы. Ул монгол халкы, Чингис ханның инәһе Мәркет булган. Мәркет булган. Алар Башкортстанда да торып калганнар, ул Мәркет халкы. Без Мәркет дип йөриләр. Аларның тарихы бар, шәҗәрәһе бар. Ул бик яхшы бит. Мәхмүд абый, әйтегез әле, менә киләчәктә сезнең бу иҗади юнәлештә планнарыгыз тагын бармы? Нинди китаплар иҗат итәргә бәлки планыгыз бардыр? Нинди башка юнәлештә проектларыгыз бәлкем бардыр? Безгә ансы да бик кызыклы булыр иде. Проектлар инде күп. Чөнки менә беренче безнең зур проект хәзер музей асалар. Самбекта 112-нче башкорт дивизия керенти безгә хат килде. Без бардык, менә декабрь айында Өфөгә 300-дән артык документ алып кайттык. Копиялар инде музей өчен байрак алып килдек. Шуннан фотографиялар. Бу бер зур эш инде. Икенче безнең зур эш ел һайын без үткәрәбез. Ростовта Олимпиада по истории воздухоплавания и авиации. Ел һайын алып барабыз Башкортстанга шу беренче урын алган укучыларны. Менә Аксайский кадетский корпус Николая I һәм Таганрогта булды. Укучылар инде 10 көн космонавтлар улар менән бергә дәрес алып баралар. Шунда лагерьда була инде Башкортстанда. Менә был Ревин Сергей Николаевич, менә Корниенко 1 ел булды бит инде.
Космоста. Космоста. Олар космостан Башкортстанга килеп, Красноушевский деген санаторияда реабилитация үтәләр. Шу реабилитациялар нәтиҗәсендә шунда ятмайлар. Эшсез. Олар шу безнең лагерьгә килеп дәресләр алып бара, кәмел үсәләр, башка бала ашыйлар, ял итәләр, балык тоталар. Шулай итеп ел һайын bir космонавт, 2 космонавт шунда дәрес алып бара. Яхшы, Мәхмүт абый, әйтегез әле, менә сез бу военный кешедә булгансыз гомерегез бу иҗат юнәлешендә сез ничек уйлыйсыз? Халык, дәүләт эшлеклеләре бу эшегезне күрә беләләрме? Рәхмәт хатлары, бүләкләр, мәҗлесләргә чакыралармы? Юк, көтеп ятһаң, гонорарды астан үлергә була. Мин гонорар турында сөйләмим, мин хәзер гонорар турында сөйләмим, мин именно бу һәрбер булган эшнең бит результатын күрергә һәм кемдер аны оценить итәргә тиеш. Халык, мәйтәм, дәүләт эшлеклеләре, иҗади круглар әйтик бит. Ну, кайткач та инде ял юк безгә. Элек ял тәйин кайтып. Шулай безнең һәрбер көнгә кая барырга, кемнән сорашырга, шулай итеп кайткач та безне йөртеп, шулай укучылар менән, балалар менән сорашып, иң зур бүләк или как-то дәрәҗә. Дәрәҗә. Китап менән сорашалар. Самый большой это награда для писателя. Безнең бит Башкортстанда гонорар да түләйләр. 12, Аллага шөкер, 12 журнал сыганда. Уфа, Бельские просторы, Агыйдел, Истоки. Бу газеталарда, Исток газеталарында сезнең әкиятләрегез чыккан дип әйттегез. Көтү утыралар. Мәхмүт абый, менә инде ярар төгәллек әкертен генә үзебезнең бүгенге сәхифәбезне сезнең тормышка кагылышлы, сезнең иҗат тормышыгызга, сезнең биографиягызга кагылышлы. Мин уйлыйм, безнең язылучыларыбыз өчен, особенно Ростов шәһәрендә яшәүче башкорт халкы өчен бу бик кызыклы булыр. Киләчәктә әле без уйлыйбыз тагы да сезнең якташларыгыз белән, башкорт халкы белән очрашып, шушындый сөйләшүләребез булыр. Үзебезнең әйдәгез якташлар оешмасына, татар-башкорт оешмасына әйтәсе яшьләренә, олыларына теләкләрегезне җиткерегез. Төгәлләп әйтәсе сүзләрегезне әйтегез. Чөнки мондый кешеләр әйткән сүзләр ул барып җитә яшенә дә, картына да, иншалла, нәтиҗәлесе булыр дип уйлыйбыз без. Мин үземнең китап рус телендә язам. Шунда бер вакыт язганым. Я в своей книге, вот там все-таки мы живы, как-то написал в одном из своих рассказов, что я давно знаю и твердо убежден, что любовь к родине, почитание своих родителей и знание истории своего народа позволяет гордиться своим происхождением. Эту истину освоил и мой сын. И если любовь к родине, почитание своих родителей приходят с рождения, да, с воспитания, а для того, чтобы изучить историю своего народа, нужно приложить какие-то усилия. И вот, чтобы біздің халықтар, башқұрт, татар халықтары, өзі тарихыбызды ұмытмағын, бәйітлерімізді еске түшірсінler, сәсен сөзін тыңласынlar, һәм шу туры юлдан барсынlar, өзіміздің еліміздің байлығы үшін, өзіміздің елімізді күтәрсінler деп ойлаймын. Onun için til gerek. Til özümüzün baylıktın кумарткаларына yol аса. Это является ключом к знаниям истории своего народа. Это самый главный ключ. Язык, родной язык. Шу. Мәхмүт абый, рәхмәт сезгә, гаиләгезгә, безнең оешма өчен Ростов-Дон каласында, Ростов өлкәсендә яшәгән башкорт халкы өчен эшләгән эшләрегезне без бик белеп, күреп һәм санлап торабыз.
İnşallah kиләчәктә дә сезгә бу юнәлештә уңышлар, Аллаһ Тәгалә тазалык, саулыкларын, сабырлыкларын бирсен. Һәм дә инде шушы үзебезнең халыклар өчен Дон каласында тагы да күп эшләр эшләргә безгә әле насыйп итсен дип теләктә калып, сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Хөрмәтле язылышчыларыбыз, бүген бездә кунакта Салимов Мәхмүд Бакир улы иде. Башкорт халкының әйдәп баручы иң асыл ирләреннән булган берсе. Бу мондый кешеләр безнең өчен пример булып торалар. Әйдәгез аларга карап үрнәк алыйк һәм үзебез дә шушы юлларны таптаучылардан булыйк. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Эшегез изге, ул билдәле эшегез. Халык карай һәм матур шундай репортажлар алды. Шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт Мәхмүд абый, бергә булыйк, бердәм булыйк, бергә булсак барсы да булыр иншалла. Сау булыгыз. Башкортлар китте угышка